19 гыйнварда православие динендәгеләр зур кошману бәйрәмен билгеләп үтте. Бәкедә су коену йоласын үтәргә теләге булганнар быел да изге чишмәгә килде. Изгеләндерелгән су алырга биредә озын чиратлар хасил була. Күпләр бит кулларын юып, шишмә суын савытларга тутырды. Исән саулык телим инде бөтен кешегә дәген бәйрәм белән. Шундый бәйрәм. Менә суга килдек. Юк, моннан зәйдән. Элек-электән бу көнне кешеләр изге суга ашыга, чөнки аның шифасы күп авырулардан арындыра, савыктыра диләр. Анна Тылкина шишмә суында коенып чыккан инде. Хәзер су алырга чиратта тора. Исәнлек, саулык өчен, тазалык өчен инде балаларыма әйбәтлек телим, яхшылык булсын, җылыларыбыз тыныч булсын, сугышлар туктасын дип, шундый теләкләргә килдем мин монда бүген. Беренче тапкыр килүем. Бик рәхәт булды. Бәйрәмнәр белән бөтен халык мондаган. Җылларның тынычлыгын бирсен, Ходаем, шулай матур булсын һәр вакыт. Исән саулык үзен бирсен, рәхмәт шулай итеп оештырган кешеләргә. Матур гадәт буенча изге чишмәгә район башлыгы Разиф Кәримов килеп, православие динен тотучыларны һәм барлык зәйлеләрне кошману бәйрәме белән котлады. Когда будем желать друг другу выйти пожелания, на 23-й год пожелаем только две пожелания. Это всем здоровья и, конечно же, большой победы нашей России. С праздником вас! Озакка сузмыйча дин әһеле Сергей Атакай суны изгеләндерү йоласын башкарды. Господь, просвещение мое. Изге чишмә бәкесендә коенучылар өчен уңайлыклар булдырылган. Көн дәвамында махсус хезмәтләр халык иминлеген кайгыртып кизү торды. Әлеге бәйрәмгә ел саен ныклап әзерләнәләр. Быел да чишмә тирәсенә боздан каш ясап куелган иде. Кошману төненнән соң бәкедәге изгеләндерелгән су тагын 3 көн шифалы үзлекләрен саклый диләр. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.